Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Умартачыларны ни борчый? Бал җитештерүчеләрнең актуаль проблемалары турында белгечләр фикер алышты. Мин моны беләм дип кенә эшләп булмый. Яңалыклар күп. Яңа идеяләр һәм алдынгы технологияләр. Университетлар, фәнни тикшеренү институтлары, бизнес һәм дәүләт учреждениеләре халыкара конференциясендә берләште. Развиваем площадку по биотехнологии, по биотехнологической индустрии. Кырык шахматчы җиңү өчен көрәште. Яшь талантлардан алып тәҗрибәле ветераннарга кадәр тиз шахмат турнирында көч сынаштылар. Это спорт, потому что там надо думать, на соревнования ездить. Это здорово. Әлмәт районында Рус Акташы авылыннан ерак түгел йөк ташу машинасы ауган. Шахитлар сүзләренчә, КАМАЗ йөртүчесе идарәне югалткан һәм автомобиль күветкә төшкән. Бәхеткә эчендәге сыйыклыгы түгелмәгән. Беренчел мәгълүматларга караганда, машина йөртүче зыян күрмәгән. Беренче кар еш кына бозлавык барлыкка килүгә сәбәп була. Ул юл хәрәкәте иминлегенә җитди куркыныч тудыра. Кар яуы белән Әлмәт дәүләт автомобиль юллары идарәсе тәүлек буе кизү торуга күчерелде. Юлларны, күперләрне, юл үткәргечләрне реагент һәм ком, тоз катнашмасы белән эшкәртү эшләре кирәк очракта үткәрелә. Кышкы сезонда шәһәр урамнарына хезмәт күрсәтү өчен 38 берәмлектән артык транспорт чарасы эшкә кереште. 4300 тонна бозлавыкка каршы материал әзерләнгән. Шуның 2500-е тоз, 1000-е ком, 800-е ком һәм тоз катнашмасы. Юл хуҗалыгы алдына шәһәр урамнарын нәтиҗәле чистарту һәм булган ресурсларны дөрес бүлү бурычы куелган. Бу Әлмәт районының сыйфатлы юл инфраструктурасына ярдәм итә. Татарстанда быел һава шартларына бәйле рәвештә үсемлекчелек өлкәсендәге зыян 200 миллион сумнан артып киткән. Бу хакта Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров сүзләренә сылтап Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Үсемлекчелеккә чыгымнар елдан-ел арта, әмма бу очракта авыл хуҗалыгы предприятиеләре һава торышына бик нык бәйле. Узып баручы ел әйбәт кебек булса да, кышкы явым-төшемнәр яхшы булды, туфрак дымлы иде, игеннәр чәчелгәч кабат суытты. Нәтиҗәдә беренче шытымнарга кырау тиде. Шул сәбәпле ел башыннан алып диярлек 200 миллион сумнан артык зыян күрдек дип сөйләде Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы. Җаббаров ассызыклаганча, республикада һава торышына бәйле рәвештә быел ашлыкны 2,5 миллион тоннага якын кимерәк җыйганнар. Татарстанда азык-төлеккә бәяләр арту дәвам итә. Узган атна эчендә генә дә кәбестә кишер, суган, бәрәңге, чигендер, кыяр һәм банан бәясе күтәрелде. Шулай кыяр мәсәлән 106 сумга, 1 килограммы өчен 7 сумга кадәр кыйммәтләнгән. Ә чигендер хәзер 36 сум тора. Татарстанда шулай ук ак май бәясе шактый артты. 43 сумга яисә 1 килограммы өчен 950 сумга кадәр. Бу атнада сөт продукциясе дә кыйммәтләнде. Мәсәлән, каймак һәм иремчек бәясе хәзер 2%-ка югарырак. Шул ук вакытта бер атнада арзанайган продукт та бар. Ярым ысланган колбаса 1 килограмм өчен 577 сум. Бу бер атна элек булган бәя белән чагыштырганда 1%-ка кимрәк. Бәяләрнең мондый үсеше күп факторлардан тора ди белгечләр. Шул исәптән сезонлылык һәм инфляциянең гомуми үсеше белән бәйле. Районда умартачылык үсеше хакында фикер алыштылар. Татарстан кадрлар әзерләү институтында белем алучы 20 кешелек төркем бер-берләре белән тәҗрибә уртаклашу максатыннан Иске Суркино авылында яшәүче умартачы Юрий Сатыбалов та булдылар. Бүген умартачыларны ни борчый? Бу хакта очрашуда катнашучылар белән хәбәрчебез Рәдифә Нугманова аралашып кайтты. Юрий Сатыбалов Иске Суркино авылы умартачысы. Гомер буе нефть чыгару сәнәгатендә эшләгән. Лаеклы елга чыкканда бүләк итеп бирелгән умартага була, үзе өчен яңа төркиясе башканын сизми дә калган. Шулай итеп, ул Татарстан кадрлар әзерләү институтының курсларына килеп кушылган. Башка умартачылар белән танышып, аралашып, чын умартачыга әверелгән. Курс җитәкчесе профессор Валентин Шилов сүзләренчә, институт базасында укулар ел саен уза һәм алар бушка. Быел җыелган 20 кешелек төркем теория өйрәнеп ятмый. Беренче чиратта алар тәҗрибә уртаклашу өчен Татарстан районнары буенча сәяхәт кыла. Шулай итеп, бүген
чираттагы очрашу Әлмәт районында уза. Это люди в основном с высшим образованием. Но у них образование не сельскохозяйственное. Төркемдә 20 кеше, аларның барысы да югары белемле. Тик авыл хуҗалыгы өлкәсендә түгел. Шуңа күрә уку вакытында алар белән сезонга кагылышлы эшләрнең барышын урыннарга барып өйрәнәбез. Выезжаем на ту или иную пасеку. На пасеки, конечно, передовые, где внедряются инновационные технологии. И характерную для этого периода времени проводим работу. Марат Исхаков Шүпрәле районыннан, бабасы да, әтисе дә умартачы булган. Шулай да нәселдән килгән тәҗрибә генә аз ди ул. Шуңа күрә укырга карар кылган. Мин моны беләм дип кенә булмый. Яңалыклар күп, белем аларга качанда соң түгел. Аннан соң күпме генә алсаң да җитми ул. Аны гел яңартырга кирәк, яңалыклар күп хәзер. Бөгөн элек битендә бу әтиләр, бабайлар эшләгән вакытта паспорт кирәкмәйде пасекада, ул әйберләрне ишеткәнем дә үгеде мин. Хәзер паспорт пасеки кирәк, аларны регистрировать итәргә кирәк. Бөгөн анализлар ул вакытта аның вредительләре да, чирләре дә ул хәтле юк иде. Может, белмәгәннәрдер. Очрашу вакытында умарталарның кышка әзерләү үзенчәлекләре хакында да фикер алыштылар. Әлбәттә, һәркем үз продукциясын таратуда төрле ысуллар кулланган Юрий Сатыбалов тәҗрибәсеннән үзеннән нидер алырга тырышты. Бу очрашу инде кичкенә очрашу булса, без зурларын оештырабыз. Менә без 7 декабрьдә безнең зур форум үтәчәк Казанда. Без 250-гә якын инде урын алып, шул Татарстан һәм тирә-яктагы регионнарны чакырып, үзебезнең тәҗрибәне уртаклашырга, үзебезнең министрларны чакырып, инде үзебезнең шул Россельхознадзор, Роспотребнадзор дигәндә бит үзебезнең авыл хуҗалыгы министрлыгы специалистларын чакырып, алар белән зур киңәшмә үткәрергә исәбез. Һәм анда инде Белоруссиядән, Уфадан, Кемероводан чакырабыз, шундай тәҗрибәле белгечләрне чакырабыз. Умартачыларның сезоны тәмам булса да, эшләре әлбәттә инде бетмәгән. Шуңа күрә елның бу фасылында очрашып аралашу киләсе ел уңышы өчен әйбәт булачак, ди катнашучылар. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе алдынгы инженерлык мәктәбе белән берлектә ел сайын Биокон 2024 биотехнологияләр буенча халыкара конференция үткәрә. Быел ул Әлмәттә 2нче тапкыр уза. Биредә университетлар, фәнни тикшеренү институтларын, бизнес һәм бөтен дөньядан дәүләт учрежденияләре катнашында конференциягә старт бирелде. Бүген очрашуның 2нче көне уза. Халыкара конференция программасы турында тулырак хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Биоиктисадның киләчәге, инновациялар һәм тотрыклы үсеш бу очрашуның төп темасы. Конференция уникаль фәнни синтез төзи һәм экспертларны һәм башланучы тикшерүчеләрне берләштерә. Карьера үсеше һәм җиңел старт өчен уңай мәйданчык та булып тора. Конференциянең беренче көне панель дискуссиядан башланып китте. Анда Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов та катнашты. Ул үз чиратында билгеләп үткәнчә, компания тотрыклы киләчәк өчен тормыш энергиясе һәм яңа технологиялар булдырырга омтыла дип әйтте. Биотехнологии – это один из тех ключей и одна из тех возможностей, которые, по нашему глубокому убеждению, будут востребованы многие для будущего всей, не только компании, но для будущего всего человечества. 3 көнлек конференция программасында TED форматындагы пленар докладлар, биотехнологик сессиялар, фәнни ачык микрофон, панель дискуссиялар һәм яшь галимнәр һәм эшмәкәрләр өчен паблик талк. Шулай ук мәдәни активлыклар да уза. Алар катнашучыларга үзара хезмәттәшлек итәргә, элемтәләр булдырырга, тәҗрибә һәм идеяләр белән алмашырга ярдәм итәчәк. Катнашучылар арасында студентлар, яшь галимнәр, тикшеренүчеләр, фәнни хезмәткәрләр һәм профессорлар, шулай ук биотеч өлкәсендәге проект бизнес вәкилләре. Алар арасында Газиза Арипова. Ул конференциядә мәгълүмати технологиялар, механика һәм оптика университеты алдынгы инженер мәктәбен тәкъдим итә. Бүген ул индустриаль биотехнология юнәлешендә һәм биотехнологик системаларда ясалма интеллект куллану буенча магистрантлар әзерләү белән шөгыльләнә. У нас здесь 2 образовательные программы по биотехнологии. Мы совместно с компанией Татнефть, собственно говоря, развиваем площадку по биотехнологии, по биотехнологической индустрии. Әлмәттә биотехнологиялар буенча 2 белем бирү программасы бар. Без Татнефть компаниясе белән берлектә биотехнологик индустрия мәйданчыгын үстерәбез. Һәм минем уйлавымча, әлеге биокубик чаралар оештыру төбәкләрдә бу индустрияны үстерүгә һәм талантлы яшьләрне һәм инициатив яшьләр белән бергә киләчәктә биотех индустриядә төрле проектлар үстендә эшләүдән гыйбарәт. Для того, чтобы совместно с ними реализовывать какие-то, собственно говоря, проекты и создавать вот это новое комьюнити тех, кто в
будущем, и даже уже сейчас начинает работать биотехиндустрия. Бу очрашу галимнәрнең пленар чыгышларын тыңлау гына түгел, тәҗрибә уртаклашу, алга таба хезмәттәшлек өчен коллегалар табу мөмкинлеге дә дип билгеләп үтте катнашучылар. Әлеге халыкара конференция 13 ноябрьгә хәтле дәвам итәчәк. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңаклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Галимнәр тикшеренүләре буенча шахмат белән шөгыльләнүче балалар мәктәп программасын 60%-ка яхшырак үзләштерә. Аларның хәтерләре яхшыра, төгәл фәннәрне өйрәнү җиңелрәк бирелә. Узган елларда шахмат буенча спорт мәктәбендә ветераннар, ирләр, хатын-кызлар һәм балалар арасында тиз шахмат буенча иптәшләр турниры узды. Татарстан Республикасы Конституциясе көненә багышланган турнир спорт осталыгы дәрәҗәсен күтәрү, тиз шахмат буенча иң көчле уенчыларны билгеләү, шахматчылар арасында элемтәләрне ныгыту кебек бурычларны үз өстенә алган. Спортчыларның чираттагы очрашу Швейцария системасы буенча 9 турда узды. Вакыт контроле бөтен партиягә 10 минут. Ярышларда 49 спортчы катнашты. Җиңүчеләр һәм призерлар иң күп тупланган очколар буенча билгеләнде. Я занимаюсь 2 года. Мин шахмат белән 2 ел шөгыльләнәм. Монда уйларга, көндәшнең йөрешен анализларга кирәк. Шахмат спорты буенча ярышларга йөрергә мөмкин. Шунысы кызык. Это спорт, потому что там надо думать, на соревнования ездить. Это здорово. Шахмат ветераны Рәсил Зиннуров 4 яшеннән бирле бу спорт төрендә. Менә 65 ел дәвамында шул уенга тугры кала. Яшь буын белән үз тәҗрибәсе белән уртаклашу мөмкинлеге бирелүенә мондый очрашуларга Рәсил Шарипҗанов икеләтә шат. Мне приятно прийти, проводить время, видеть, как молодежь. Миңа монда килү, вакыт уздыру һәм яшьләрнең ничек үсүен күрү бик күңелле. Шахмат балалар өчен акыл үсеше ул. Шахмат уйный белгән кеше тормышта югалып калмаячак. Человек, который умеет играть в шахматы, он в жизни нигде не пропадет. Турнир бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Безнең төшерү төркеме Бөгелмә шәһәренең балалар техник иҗаты үзәгенең 50 еллыгына багышланган бәйрәм чарасында булып кайтты. Әлеге үзәк балаларда һәм яшүсмерләрдә техник иҗатка, инженерлык һәм фәнни эшчәнлеккә кызыксынуын арттыруга ярдәм итә. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Балалар өчен иҗат белән шөгыльләнә. 3D принтерында уникаль деталь ясыйлар. Программаны үзләре төзегән. Бу мөмкинлекне аларга балаларның техник иҗат үзәге бирә. Детям вообще это очень Балаларга бу бик кызык. Миңа инде 18, шуңа карамастан мин дә алар кебек мавыгам, кызыксынам. Монда фантазияның очышы чиксез, теләсә нәрсә ясап була. Балаларның техник иҗат үзәге балалар һәм өлкәннәрнең берлеге, буыннар бәйләнеше, яшь буынның актив тормышы һәм казанышлары җирлеге булып тора. Биредә балалар техник юнәлешләр буенча шөгыльләнәләр. Бу роботлар ясау техникасы, авиа моделляштыру, IT технологиялар. Бүген әлеге үзәк юбилеен билгеләп үтә. Үзәк оешуга 50 ел. 50 лет это 50 ел бу йомгак ясау датасы. Мин горурланып әйтә алам. Егетләребез республика олимпиадалары призерлары гына түгел, халыкара конкурслар җиңүчеләре дә. Күп җирләргә йөрибез. Педагоглар белән дә горурланабыз. Аларның казанышлары безнең ил өчен бүгенге көндә аеруча мөһим. Бәйрәмдә техник иҗат үзәгенең Дус тату иҗади коллективын билгеләп үттеләр. Күп еллык намуслы иҗади хезмәтләре, һөнәри осталыклары һәм Татарстан Республикасының өстәмә белем бирү системасын үстерүгә керткән зур өлешләре өчен аларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Этот центр один из лучших. Бу үзәк республикада иң яхшылардан беренче урында тора. Һәм шуңа күрә котлауларымда аларга тагын да зуррак җиңүләр телим. Киләчәктә әлеге үзәктә шөгыльләнгән балалар республиканың әйдәп баручы инженерлары булсын. Бәйрәмгә педагогик хезмәт ветераннарын, әйдәп баручы белгечләрне, предприятие җитәкчеләрен чакырып алганнар. Алар өчен юбилей көне үткән көннәргә күз салу, киләчәккә өметләр баглау белән бәйләнеп барды. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль жилтеріне кіріп, Луч әлмә түркімінде сәғат кешкі 7-де қарый аласыз. Біздің ең қызықлы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда орнаштырыла. Һәм тағын бір мөһим мәгълүмат. Хәзер сіз үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.